Сандык халык арасында элек-электен киң кулланылган җиһазларның берсе. Һәр төбәк үз сандык ясау осталары белән дан тоткан. Зәй районының Югары Шипкә авылы балта остасы Рәйхәт Сафиуллин бабаларының күркәм традициясен әле дә дәвам итә. Оста ясаган сандыкларны хәбәрчебездә күреп кайтты. Сандыкларга хәзердә сорау зур дип саный балта остасы Рәйхәт Сафиуллин. 10 елдан артык ул кыш көннәрендә төрле үлчәмдәге һәм формадагы сандыклар ясау белән мәшгуль. Кайчагында хәтта төннәрендә стаханәсендә үткәрә. Ну, нравится мне вот эта работа. Сундук красивый, самый красивый. Мне нравится вот сундук делать. Сандык ясау минем күңелгә рәхәтлек бирә ул. Бик яратып эшлим. Гел зәнәм сандыкларның формаларында төсләрен дә үзгәртеп торам. Сандык хәзерге өйләрнең дә бизәге булып кала. Ул өйнең декорациясын матурлый, ямь биреп тора. Бай фантазиясе, иҗади фикерләве һәм инде әлбәттә алтын куллары Рәйхәт Сафиуллинга хуҗабикәләргә кирәкле затлы җиһаз ясарга булыша. Вот я сейчас делал его, да, потом растворителем прохожу. Башта сандыкның формасын сайлап алам, ясаганда башка тагын уйлар килә, үзгәртәм. Махсус җиһаз бояулары сатып алып 4 кат буйым. Шулай иткәндә ул матур булып балкып, ялтырап тора. Сандык ясау өчен 20 көн тирәсе вакыт кирәк. Әкият сарайының кыйммәтле затлы алтын сандыгы. Зәй остасының эшен әнә шулай югары бәялиләр. Кышын стаханәдә эше тынып тормый, язгы якта останың башка мәшәкатьләре башлана. Фанис Мөхәммәтов, Айгөл Яруллина, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.